Хәйрле сәгатьтә, хөрмәтле дуслар. Эфирда башкорттар. Көтмәгәндә шундай тапшырулар була. Шундай тапшырулар ятта кара инде. Безнең тапшыруларны көтеп алаһыгыздар дип ышангыбыз килә. Бүген дә без төрле төбәктә яшәгән милләттәшләребезне берләштереп, башкорт дөньяһында булган яңалыктарны барлайбыз. Шулай ук кунак менән дә очрашырбыз. Ул кулъязма кумырткалар турында һүз алып барасак. Башкорт дөньяһында булган яңалыктарны барлайбыз. Һәм әлбәттә сакырылган кунак менән кызыклы әңгәмәләр көтәбез. Оның менән без борынгы кулъязмалар дөньяһына сәяхәт кылырбыз. Алга! Алынгипас қалаһында Радик Кадиров етәкселегендә Шоңкар башкорт оешмаһы эшләп килә. Әйтергә кәрәк, бында бик көчле театраль коллектив тупланган. Ел һайын тиерлек үҙешмәкәр артистлар көсө менән башкорт телендә спектакльләр куела. Премьералар аншлаг менән үтә. Мәскәү қалаһында 2017 елдан алып балалар өсөн башкорт теле дәресләре үткәрелә. Мәскәү қалаһының башкорт этно-мәдәни клубы проекты офлайн һәм онлайн үтә. Офлайн балалар өсөн башкорт теле дәресләрен Ләйсән Әхмәдуллина, Резида Бүләкәнова, Айзира Шәйхетдинова мауыктыргыс форматта үткәрәләр. Ярты сәгатьлек дәрестә балалар йырдар йырлап, әкияттәр тыңлап, китап укыйлар. Ата-әсәләр өсөн иске төрки язмаларын уку дәресләре оештырыла һәм иҗади кисәләр узарыла. Онлайн Инстаграмда Сырмалгана Башкирский для детей аккаунтында офлайн дәресләрнең йөкмәткеһе, мисалдары куела. Һәр теләгән ата-әсә я укытучы шул материалларда куллана ала. Француз эшкуарлары башкорт балын сәнәгать күләменә сыгара. Проектка ярашлы республикала 30 мең умартта 6 бал һыгыл станцияһы, бал эшкәртү һәм каптарга тултыру заводы булдыру күләлләнә. Шул ук вакытта улар урындагы йөнсөлдәргә лә кортлык продукцияһен сит илгә һатуда ярдәм итә. Безнең тапшырудың һуңгы вакыттарда йолага тартым bir daimi rubrika varlığa kildi. Ol da bulha, ninde de bulha bir başkort ırığı yayınınan reportaj беру. Был йоланан тайпылмайбыз. Киләһе сюжет Каридел районында төшерелгән унлар яйыны. Унлар ырыğı, улар Агыйдел буенынан Кариделгә күскәндәр. Менә уларның барлыкка килү урыны, менә әле без тап һинең менән торган урында ул. Ә нигә улар күскәндәр икән һуң? Галимдар әйтә, Өфө калаһы төзелә башлагас, уларга бында тыгыз була башлаган һәм улар шуның өчен шул яктарга, урман яктарына күскәндәр диләр. Тыгындардан ялккандардыр күрәһең. Мин дә ярты сәгать тыгында ултырһам, әллә кайда күскем килеп китә. Башкорт ырыулары йыйындары дәвам итә. Балыксы, уран һәм йәлдәктәрдән кала. Йыйын үткәрү хокугы бүген унлар ырыу башкортларында. Без уларның төп төяктәренең береһе Каридел авылындабыз. 1716 елдан алып 1729 елга тиклем унлар улысы 10-нчы кантон составында була. Безнең бүгенге тәэсиратыбызны әйтеп тә битереп булмый, чөнки без үзебезнең ата-бабаларының җиренә аяк бастык. Менә нинди Каридел, Мишкә, Балташ районнары безнең кардәшләребез, бер туганнарыбыз итеп алып торалар. Унлар 1112 елгы һугышка 5-нче башкорт полкы составында китә. Безнең көндәргә тиклем тик ошо 10-нчы кантондан киткән яугирләрнең генә байрагы һакланган. Йыйында ошо байрактың күчермәһе лә күрһәтелде. Бу бурынгы безнең якта гына кулланылган уктың реконструкциясы. Уның турында батша язган хатында Батырша да безнең уктар көньяк уктарына караганда әйбәтрәк ди, аткан саен ул ныгына ди. Мин моны уның язуы буенча һәм башка мәгълүматлар буенча реконструкцияладым. Бында 2 кат агасы алынган, эсендә аның үгез мөгеннән кисеп, балык кабыртмаһыннан эшләнгән һөяге бар. Уны туйыз белән уратып алгандар һәм кереше уның ат кылыннан үрелгән.
районында куелган күргәзмәнең йөзек кашы дип әйтергә була. Мәрәсем авылынан алынган унлар катын-кызының күлдәге ине. Кара төстә ине һәм бана ошо геометрик фигуралар харык йөненнән төрле төстәргә манылган ине. Бу математик инде бу деталь булган, чөнки бала имергән вакытта уның менән ул балаһында каплаган. Хәтта ошондый детальле күлдәк этнографик музейда ла безнең яктың өлгеһе булып, унда ла ошондый деталь тора бар күлдәк. Аскын районы Карткисәк авылында аларның мәктәп музейында капланган күлдәктәрдән берничә өлгеһендә ошондой төймәләр менән йыйырып матур итеп арткы өлешен шулай итеп биләйдә. Чөнки алъякта уның алъяпкы стиле тора. Һәм шулай ук әйтергә кирәк, шул Каридел районында ла ошондой беселеш менән тегелгән күлдәктәр бар. Менә уның алгы ягында ла төймәһе бар. Һәм арткы өлешендә лә. Без Мәчетле районыннан, мин Явыш авылыннан менә тамбурлы сигү менән алъяпкыстар сигәбез, күлдәктәр дә кайым. Бына тагыла һәр бер әйбер алып килгәнһегез. Безнең якта калпак дип атала, ул 3 сантиметрдан да биек булмай, тәпәш кенә була. Уны элек яулык астына кигәннәр, мин дә яулык астына үземә эшләп кигәнмен. Гарифулла Кииков Якуб авылының мәзине Гыләҗит белән һөйләшкәнне тыңлап торгач, аны шаккатып сокланып, каралы бу яктарда таш баскыртса, шәҗге менән генә һөйләнәләр икән дип әйтә. Шәҗге ул речитатив, шигъри юлдар белән генә һөйләнәләр икән дип аптырап, шулай сокланып карап тора инде. Ул 1909 елына килеп, Байсура зиратын карап йөри, Ташмәсетте карап йөри, хандар турында рияттәрде язып алып киткән инде. Йыйындың пленар өлешендә ырау тарихы, уның мәдәни байлыгы, авылдарның социаль хәле, халыкты борсыган һораулар турында ентекле сыгыштар яңгыраны. Һәм әлбиттә, барыһында тиерлек ошо төбәк башкортларының йерле теле, ягъни Төньяк Көнбайыш диалектының Каридел һөйләшенең язмышы борсый. 1-2 ел элек микән республика башлыгы Ради Фәрит улы нәмәт бит. Башкортча һөйләшүдә модалы итеп бит. Шуның өчен диалектта һөйләшүдә модалы итмәктә онытмай хәтергә төшереп торып, хиссионда үз ара. Үзебезнең халык телендә әйткәндә инде үз диалектыбыз бар бездә. Татарча түгел, но саф башкорт телендә сөйләшмәбез. Менә шушында телдә сөйләшеп, безнең үз телебезне саклап калып инде яшәп, эшләп ятабыз. Бик матур гайфәттәбез инде. Урындагы һөйләшен хаклап кала алган һәм уны өйрәнергә теләгән милләттәшләргә хокланып карайым. Афарин унлар. Менә һиңа карап, мин әле һиндә өмет бар дип уйлыйм. Чөнки бүгенге яшьләребез китаптарда сүзләрдә түгел, таныш хәрефләрдә генә эзләй. Бына кунакка сакырылган бүгенге безнең катнашучыбыз һине бәлки язма текстларда укырга өйрәтер. Сибәгатов Флюр Шәрифулла улы, филология фәннәре кандидаты, доцент, журналист, Әхмәт Зәки Валиди исемендәге Республика Милли китапханаһының кул язмалар һәм һирәк китаптар бүлеге мөдире, Рәсәй шәркыятьчеләр оешмаһы агзаһы, галимдән кызыксыну даирәһе, әдәбият гыйлеме, башкорт көнсыгыш әдәби-мәдәни бәйләнешләре, милли матбугат тарихы, 200дән ашу гыйльми хезмәт, шул исәптән 5 монографик хезмәт авторы. Һаумыһығыҙ? Хәлдәрегеҙ нисек? Яхшы, Аллаға шөкөр. Флюр Шәрифулла улы, Милли китапхананың кул язмалар һәм иске китаптар бүлегендә ниндәй сыганактар һаклана? Әгәр дә кул язмаларга килгәндә, уларның саны 220, иң борынгыһы 16-нчы буатка кайтып кала һәм һуңгылары 19-нчы буат адактарына.
Онда біздің әдебиетке, мәдениетке қағылышлы көп кенә факттарда табыла. Икенче өлеше инде уныһы милли матбугат менән. Мына бүген көндә безнең кирәк остырган газеттар, журналдар безнең фондта һаклана. Мәсәлән, Башкорт хөкүмәтенең теле, мөхбир, Хуңынан Гиләвәсе күк газеттары, хуңынан хатта бездә Ак армия тарафынан гарәп графикына сыгарылган Агыйдел дигән газетаның бер һанына һаклана. Абына ул борынгы кулъязмалар нинди телдә язылган? Уларның бер өлеше гарәп телендә, бер өлеше фарсы телендә, бер өлеше иске төрки телендә язылган. Һәм моны бер яктан караганда фикер туа, нишләп гарәп һәм фарс телдәре безгә карай. Белүбез, безнең ата-бабаларыбыз элекке вакытта күп телле булган. Ягъни шул ук фарс телендә укыган һәм язган, һәм гарәп телендә укыган да язган. Моннан тыш, әгәр дә был кулъязмалар ситтән килгән икән, был осракта был аңлата, был төбәктә халыктың ошо кулъязмаларны укырлык һәм аңларлык булуы даирәһен күрһәткән бер күренеш инде. Абына иске төрки теле дигәнгә һәм карашыгыз ничек? Уны гомумән төрки халыкларына теле дип карамаенча, бер халыктан гына теле дип карасалар да бүген җитәрлек бит. Бұл фикерге карата сынафта бик бәхәсле, бұл осракта мына кайһы безнең кардәшләр алданрак өлгерделәр бит инде, улар уны иске татар теленең тамырлары дип атай. Ләкин алып караганда 20нче буат башына сыккан китапларда, мәсәлән, мына төрки сәһүлләр дөрес язарга өйрәтә торган китап, Түрки теле буенча күренештәр, яңа төрки кыраат дигән китапларда басылган. Ягъни бу осракта 2019 буаттагы 20 буат башына теклем төрки теле ошо төрки халыклар өчен ортак әдәби тел булып торган. Мәсәлән, бүгенге башкорт теле, рус теле яки гарәп теле улар нормага алынган бит инде. Сак кына дөрес язмаһаң, уны хата булып исәпләнә. Төрки телендә менә бундай тыюлар юк. Чөнки һәр халык үзенчә язган һәм үзенчә укыган. Ягъни был универсаль тел булып тора. Амына борынгы язмаларның кайһыныгында башкорт мәдәниятенә кагылышлы мәгълүматлар бар. Бездә һаклаган китапларында Гали Сокроевның кулъязмаларында, хуңынан Гарифулла Кәйековның улы кулъязмаларда ошо факттар сагылыш таба. Мәсәлән, монда мин мисал өчен алып килгәнем, Гали Сокроевның Манзумати Галия дигән кулъязма китабының баш үзе инешендә, монда ул үзенең милли сыгыштырганда язып китә бит инде. Без үзебез урман башкортларынан дип язып алып китә. Гали Сокроев үзен ярай мин урман башкорты дип язган. Бит безнең Башкортстанда бик күп язучылар, шагыйрьләр үзләренең милләтен асык кына күрһәтмәенчә мин шул башкорт дип әйтмәйләр. Мәсәлән, менә бу Мәҗит Гафуриның милләте турында ни әйтә аларсыз? Ысынапта мына былтыргы елда Мәҗит Гафуриның милли сыгыштырганда кызу гына бәхәсләр килеп сыкты. Уның төп фикере архивының Казанда һаклануы тураһы менән дә бәйле бит инде. Дөйм алганда монда берничә факт килтерергә мөмкин. Беренчедән, уның паспортында асык рәвештә Мәҗит Гафури дип башкорт дип язылган. Икенчедән, моны Кузеев 60нчы елда ук сыгарган башкорт шәҗәрәләре дигән китабында Мәҗит Гафуриның шәҗәрәһен килтерә. Минем яшьрәк вакытларда олы гына кешеләр белән аралашырга вакытым мөмкинлегем күп булды. Менә улар әйтә торганнарны. Беренчедән революциянан һуң, аннан һуң 30нчы елларда без әллә күпме кулъязмаларды, әллә күпме китапларды төндә тәдәрәләрдә каплап, мейестә яндырдык, сыгарып күмдек дип һөйләй торганнарны. Бүген менә шундай кулъязмалар бер yerdə һакланган микән? Һездә ул турында информация юкмы? Кулъязмалар бүген көндә лә һаклана, ләкин төп сәбәп кешеләр әле уның менән артык аерылышырга тырышмай. Кемнеңдер өчен ул ниндәйдер мирас булып тора, кем өчендер уның баһаһын да аңлап йетмәй. Мәсәлән, моны әсәм ягыннан тугандардың Хайбулла бабай мәрхүмнең инде өендә Рахмангол мулланың грамота һакланган. Ошо ката йөртәрен һаклап алу турында 12нче буатка кайтып кала Сенат тарафынан. Бабай мәрхүм булгандан һуң без ул кулъязманы таба алмадык. Ләкин шул вакытта уның өендә 1914 елда Шаһи Вали мулланың улы тарафынан язылган бер кулъязма хат килеп сыкты. Ул Расулия мәдрәсәсендә укыган заманында кайтып барганда әлеге Урат авыл эргәһендә көндәлек язган һәм шигырь язган. Һәм моны әле хорога тап килде. Ул 14 елда язылган һәм монда уның шундый юлдары бар.
Улгырлык дөньяда әле татар туган юклап ята, башкортлар эшкә торган, эш менән була, улар егәрле һәм башка. Менә ошондай зур булмаган, ләкин халыктың үткән тарихына һәм уның милли рухына, булмышына йогынты харлык материалдар етерлек. Уны эзләп алырга гына кирәк. Флюр Шәрифулла улы, әйдәгез халыкка мөрәҗәгать итеп, безнең менән флешмобта катнашайык. Сибагат Флюр Шәрифулла улы, Белорет районы Ямашта авылы, Ро Катай. Үземдән шәҗәрәмдә 11-нче буынга тиклем беләм. Истәлеккә селфи төшәй. Мин Инстаграмда үземнең сторисыма халырмын. Так, сигрәк төшәй. Бәләкәй чактан башкорт моңдарын, башкорт йырларын, Урай моңдарын тыңлап үстем. Һәм инде әлеге вакытта үземнең йырларымда, үземнең җырымда башкорт теле моңдары язылып тора. Минем ата-әсәем Гафур районыннан, Каварда авылыннан. Мин башкорт булуыма горурланам. Башкорт көйләрен, башкорт моңдарын үтә илгә таратуын теләйм. Илнара халык барымта һәм карымта дигән сүзләрнең мәгънәләрен аңлайсыңмы? Беләм, ул күсмә халык арасында булган мал урлау һәм уның өчен үс алу дигәнне аңлата. Шулай мал гына урламагандар шулар. Безнең риваятләргә, легендаларыбызга караганда, улар кызларды урлагандар. Ой, ондай нәмә вәкил агай хәзер дә бар инде ул. Менә миңа Инстаграмда кемдер генә язмай. Ярайда һин 17-нче вакытта яшәмәйин. Ул вакытта язып та тормагандар. Егетләр әзерлек, башлайбыз. Егетләр, 10-нчы цифраны уйнайбыз бит инде бит. Пианога китергә унытмайбыз. Реприза кабатланала, шуның икенчесендә менә шул р ла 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 адак арта бара, крешендо, шуның пауза, ферматы менән адактан нөктә куйып куябыз. Мин Шарипов Фәиз Уйлдан улы. Учалы районы Сураман авылы. Кышым Карагыш, агасым Карагас, ыраным Салават, ырыуым Теләү табын. Мен Байтимеров Айдар Азаматулы. Баймак районы 2-Откол авылынан. Бүрян ырыуы башкортта. Яш йырсылар хәзер һуңга арала битендә безнең халык йырларын, йырларга бик кызыксындылар, эзләнүләр бар, яңа йырлар, хоройдар. Шуңа минем максатым инде һәм шул ишетелмәгән йырларды яңгыраһын, йырлаһындар, безнең йырсылар, курайсылар уйнаһын. Мәсәлән, Сыңар утырнаны һөйләп, Ибн Фадлан 9-нчы буатта язып алган инде. Сыңар утырнанан беләбез, как минимум уже курайга 1000 елдан ашу. Ауга тиклем күпме ул көй яшәгән, әле без белмәйбез. Һәм ул тимәк бик борынгы курай. Мин Әхмәтов Алмаз, Аскын районы Исегызан авылы, Танып ырыуы башкорты. Бұл көй, йыр, бүриян һәм үсәргән ырыуларында килеп сыккан йырдардың береһе. Кияү егет үзенең кайны йортына барган вакытта, уның толпар аты ниндидер сагылга туры ат сагылына калдырып йөргән була. Мына Кәрим Дияровтың һөйләү буенча инде. Шул вакытта кызлар електән кайтып барганда бик матур атты күреп калдылар. Аттың канаты булган була. Шуның бу үркүп ятып шунда үлә инде. Шуның кияү егет шунда килеп караһа аты үлгән. Шул илап, шуны ерләп, шуның шул курайда уйнап, шул көй барлыкка килгән. Мен
Мөхәммәтшин Арнис Фидалит улы Мәсетле районы Темирәк авылынан Әйле ыруы башкорты. Мен Тимиров Василь Булат улы, Оренбур өлкәһе Красногвардейск районы Юлдаш авылы Юрматы ыруы егете булам. Латипов Халифа, Малва йырының дәвамы. Мына үдем Учалы районы Сораман авылынан буларак, андагы Малбай деген бер матур халык йыры күңелмә ятты инде. Бұл көй Курайда башкарылганы юк. Ул йыр гына булып барлыкка килгән. Мына мин шуны бер стап уйнайм инде. Безнең ишетелмәгән көйләр җитәрлек. Ул көйләрдә без төрле китаптарда сыгарып торабыз, курайсыларга, йырсыларга биреп, аларды ничектер яңгыратырга һәм халыкка кайтарырга дип максат менән эшләнелә бит инде. Егеттер, рәхмәт, молодцы. Халык йырдарында, уларның легендаларында, уларның тарихында ядылган шәхестәр, улар реаль кешеләр ул. Ягъни лидердар. Әйткәндәй, әгәр дә һез балаларыгызның лидер сифаттары бармы, юкмы икәнен тикшерәм тигәгез, һез уларны авылга алып барыгыз. Әгәр улардан казлар каса икән, тимәк улар лидер. Әгәр улар казлардан каса икән, тимәк лидер түгел. Нимә генә тиһәк тә, иң билдәле кешеләребез барыһы ла авылда туган. Һаумыгыз, мөхтәрәм милләттәштәр, башкорт авылдары тарихы менән сыккан ардаклы шәхестәр тураһында һөйләшүде дәвам итәбез. Бүздәк районында урнашкан Шыланлыкүл авылы Каңлы башкорттарының күренекле авылдарының береһе. Авылга 12 буаттың беренче яртыһында Каңлы улысы башкорттары нигез һала. Бер буат исендә авыл елдан үтешә. 1865 елда Шыланлыкүлдә 1389 кеше теркәлгән. Инде 20 буат башында авылда 3 мәсет, урыс башкорт училищеһе, министрлык һәм земства мәктәптәре эшләй. Шыланлыкүл ардаклы башкорт дворяндары Сыртлановтарның тыуган авылы. 19 буаттың уртаһында Шаһигардан Сыртланов 12-нче башкорт кантонын җитәкләй. Бұл осырда Шыланлыкүл авылы кантон үзәге булып тора. Уның улы Шаһи Хайдар Сыртланов Оренбур кадет корпусында белем ала. Узак елдар хәрби хезмәттә була. 1906 елда Өфө губернаһы башкорттары уны беренче Рәсәй дәүләт думаһына депутат итеп һайлай. Ул законһыз рәвештә тартып алынган Асаба башкорт йөрдәрен кайтару өчен әүдем эшләй. Дәүләт думаһы трибунаһынан сыгыш яһай. Шаһи Хайдар Сыртланов ысын мәгънәһендә башкорт халкының патриоты була. Ул үзенең улдарын да милли рухта тәрбияләй. Өлкән улы Галиәскәр Санкт-Петербург калаһында хәрби хезмәттә була. Хәрби юридик академияны тамамлай. Ардаклы адвокат булып таныла. 3-нче дәүләт думаһы депутаты буларак мусулман фракцияһында әүдем эшләй. Исән булһа Галиәскәр Сыртланов 1917 елда мотлак башкорт милли хәрәкәтенең җитәкчесе булыр дип яза Зәки Вәлиди. Шаһи Хайдар Сыртлановтың икенче улы Равил шулай ук хәрби юлды һайлай. 1905 елда Санкт-Петербургта Николай хәрби академияһын тамамлай. Беренче дөнья һугышында полковник Равил Сыртланов 166-нчы Ровна пехота полкы менән командалык итә. 16 елдың 20 июнендә полк байрагын тотып атакага ташлана. Һәм шул яуда батырдарса һәлак була. Каһарман Сардар батырлыгы өчен генерал-майор дәрәҗә һәм Георгий ордены менән бүләкләнә. Генерал Сыртланов тыуган авылы Шыланлыкүлдә ерләнгән. 2016 елда Шыланлыкүлдә уның истәлегенә такта таш асылды.
Башқұрт халқының ардаклы улдары Сыртлановтардың исеме баш калабыз Өфөлө эле мәңгеләштерилер дип өмөт иткә килә. Кем белә, Вәкил агай, бәлки безнең тапшыруыбызда ла борынгы язмаларны өйрәнгән кебек, киләсәк галимдары ла өйрәнер. Уныһы ла булыр бәлки. Ләкин ана шул киләсәк бу галимнарының безнең телмәрдә аңлавын теләйем. Киләсәк галимдарга сәлам. Ә һеҙҙең менән, дуҫтар, беҙ хушлашабыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем. Һау булығыҙ, милләттәштәр.